Башкорттарда борын-борындан йола байрамдарын ниндәй дә булһа мизгел вакыйгаһына бәйләп узгарыр булгандар. Иң кыска көндән һуң кышкы нардуган, көн менән төн тигезләшкәндән һуң язгы нардуган, сәсүгә төшү, сәсү эшләренең тамамлануына бәйле һабан туйдар узгарылган. Хәзерге һабан туйдар язгы сәсү эшләренә йомгак яһау кебегрәк үткәрелә. Элегиһә башкорттар һабан туйды иртәрәк, яшел үлән калкаста үткәргән. Был байрам табигатьтең уянуын, кеше тормышының яңгыравын һынландырган тамашалардан торган. Халык өчен мөһим мәсьәләләр йыендарда хәл ителгән. Пермь крае Гайнә башкорттарында хәзерге заманда ла йыендар узгарыла. Быел да Барда һәм Удик авылдарында йыендар узгарылды. Халык күңелендә саклана, буыннардан буыннарга күчеп килгән Барда җыйнагынадан ни тора. В разных местах, кроме Бардызия, проходили праздники под названием Саражзия, Уштамазия, Зиенны Бакендауны уже, русские зиенны, Уступы, Низкие. А в деревнях Сюзянь, Рюзли, Батырбай праздновали ягодный зия. Известно, что в это время в Елбачихе гудела Крыловская ярмарка. Во-первых, это сплачивает наш огромный Пермский край, людей, которые здесь проживают. Люди становятся добрее, люди готовятся к этому празднику, готовят дома, встречают близких и родных. Я думаю, что вот таких праздников, конечно, должно быть больше. Тогда будет у нас больше, наверное, положительного, больше будет добрых дел, больше добрых начинаний. Олылар хәтерләвенчә, бұл төбәктә йыендар 11 авылда узгарылган. Барда, Удик, Сараш авылдарында узгарылган йола байрамына халык пар ат, өсәр ат егелгән кырындастарда барган. Безнең башкорт авыллар, Удик авыл, Кайна авыл, Сараш авыллар, Барда да башкорт авылы. Мәсәлән, минемчә, Танып авылы да башкортка керә, тагын Константиновка авыллар, башкорт авыллары. Дөресен әйткәндә, Барда районында 90%-ка якын бөтен башкорт авылларны китермәгә була инде, мисал итеп. Тарих буенча әйткәндә, Екатерина патша вакытларында инде рекрутларны җибәргәннәр, гаскәрләрне җибәргәннәр армияга. И вот шул вакытта бу җыеннар җыштырыла башлаган. Аннан соң бу җыеннар безнең Сабан туйга әйләнеп, җир эшкәртүчеләрне горурлау бәйрәме булып кала инде. Барда җыен Сабан туйлары турында минке картани тибез инде без, сездән шигәтәләрдер картани бабушка була инде русча. Аңкы сөйләгән сүзләре калган инде. Без Барда җыенга тройкалар җигеп барабыз ди картани сөйләя. Но аннан соң әйтә инде безнең табуннар белән атлар чыгаралар. Шунан без тройкалар белән барабыз ди. Шуның өчен әйтәсем килә, бу Барда җыен, безнеке Удик җыеннар, Сабан туйлар борынгы замандан ук күптәннән барган уеннар инде ул, менә бәйрәм, ул безнең зур бәйрәм безнең өчен. Һабан туйдардың, йыендардың төп әһәмияте хезмәт кешеһенең эшен баһалау, уларны хуплау һәм дәртләндерү. Барда районы Удик авыл биләмәһендә берничә крәстиян фермер хуҗалыгы эшләй. Уларда йөзләгән кеше эш менән тәэмин ителгән. Шәхси хуҗалыктарда күпләп мал, кош-корт асрала, яшелсә емеш үстерелә, бал корты үрсетелә. Бунан тиздә ел элек авыл халкы Пермь, Ижевск калаларына, Себер тарафтарына эшкә юнәлһә, хәзер авылды ташлап китү тукталган. Удик авыл биләмәһендә буш йорттар юк. Biz әле генә авылыбызның 800 еллыгына багышлап бик зур Сабан туй үткәреп җибәргән идек. Озак та вакыт үтмәде, 1 ел вакыт узып киткән уже. Янә шушы матур Сабан туй бәйрәменә җыелды. Безнең поселениебездә төрле милләт вәкилләре яшиләр. Без бер-беребез белән тату, аңлашылып бик яхшы яшибез. Алга таба да менә шулай яшәргә булсын. Сабан туй уңаеннан сезгә барчагызга тазалык, бәхет, һәр эшегездә уңышлар
аяз күк изетләп калабыз. Пермь крайының башкорттар яшәгән барлык төбәкләрендә лә Корылтайдың тәү оешмалары теркелгән. Уларда ошо биләмәләрдә яшәгән Гайнә, Кайпан, Ирәкте кабиләләре халкының мәдәниятен һаклау буенча эшләр эшләнә. Үкенескә каршы балаларга ерле халыктың телен өйрәтү мәктәп программаларында каралмаган. Шуңа ла уникаль Гайнә теле уйдара аралашу телендә генә һакланган. Удик йыйынында Куяды районы, Чернушка, Аса, Пермь калалары Корылтайдары вәкилләре катнашты. Артабанда кәңәш корып эшләү турында килеште улар. Без башкортлар үз эшебезне белеп эшләйбез. Уфа белән Элемтәдә яшәйбез. Әйтеп үткәнемчә инде Расул Тимергазиевич безнең Корылтай рәисе бит инде Пермь краеның, аның ярдәме белән бергәләп Уфа белән Элемтәдә торып, bütün бәйрәмнәрне дә бергә үткәрергә тырышабыз. Үзебезнең Куяды районында да башкорт Корылтайы буларак күп эшләр башкарыла. 4000-гә якын башкорт яшәй Чернушка районында. Безнең башкорт оешмасы бик одактан эшләй бит инде 15 ел, инде 5 ел эшләгәннән соң краевой уровенен алып китте. Быел инде без 10 еллыгын үткәрдек. Шуңа бик зур сара йырлар, биюләр, Башкортстаннан килде, мастер-класслар үткәрдек. Бик күп мәшәкатьләр күп булды, куанычлы мәшәкатьләр. Барыбыз да йыелышып, һөйләшеп, аралашып, бик зурлап үткәрдек. Инде үзем турагында һөйләгәндә, мин үзем 2 ансамбль җитәкләйем. Бере балалар Сулпан ансамбле, 50 бала йырлай, бейей, һәм дә инде Курайда уйнай, фольклор өйрәнәбез. Һәм шулай ук олылар, ошо балаларның ата-әсәләре дә безнең тарихты өйрәнәбез, биюне, йырларга өйрәнәбез килә дигәс, мин олылардан Гилмияс ансамблен оештырып җибәрдем. Шулай 12 кеше йырлай, бейей. Чернушка калаһы дөрләп тора. Башкортлар, Аллага шөкер, бер-берен таный, бер-беренә булыша. Шулай ук инде безнең приемный гаиләләр бар бит инде, уларга без ярдәм итәбез. Менә Закировлар гаиләһе 4 малай инде 5нче ел йырлап, бейей, безнең ансамбльдә шундый соралар бик күп була инде безнең. Төбәк башкортлары Корылтайы бердәм. Бынан берничә ел элек крайда тамырларыңды һәм ыру тамгаңды беләһеңме дип аталган конкурс оештырылгайны. Күптәр конкурс аша үз сыгышына игътибар иткән. Гайнә ырыуы башкорт авылдары тарихын, нәсел ырыу, гаилә шәҗәрәләре өйрәнелә һәм төзелә. Корылтайның төп эше ошо юнәлештә корылган. Край Корылтайы рәисе Рәсил Мөхәммәтьянов таныптарның 11 буын шәҗәрәһен тергеҙгән. Үткән ел сезнең авылды Гайнә башкортларының үзәге итеп танып, сезнең авылыгызда ру башлыгын сайлап, шундый авылыгызның дәрәҗәсен күтәреп, менә бүгенге көндә авылыгызның дәрәҗәсен күтәреп, без бөтен крайдан башкорт Корылтайы рәисләре барысы да сезне котларга, сезнең байрамыгыз белән уртаклашырга килдек. Менә киләчәктә сезнең авылыгызның байрамын яңадан зуррак дәрәҗәгә күтәреп, авылның сабан туен Гайнә башкортларының йыйыны итеп күтәреп, шундый традицияга кертеп, дальше ел сайын шулай байрамны үткәрсәк бик матур булыр иде. Удик йыйынында Башкортостандан галим тарихчылар, җәмәгать оешмалары агзалары ла катнашты. 1590 елда Федор Иванович или Федор Иванович тигертәләр инде, Иван Грозныйның малае, Гайнә башкортларына жалованный грамота бирә. Жалованный грамотала, монда мин әле язып алган, ошо Пермьнең бөтә көньягы, Тулва һәм Бүтән елгалары буенда башкорт җирләре дип инде. Бу халык инде вотчинниктар була. Шуннан соң инде бер 150 ел үткәс, монда заводтар төзи башлагас, рустар килә башлай. Рустар килгәс инде Гайнә башкортлары әгрәк бүленә башлай. Мулла Гайнә һәм Бүтә Гайнәләргә инде. Бүтә әле инде теге телдәрен хаклап алып калмай, әмма ләкин минең уйлавымча, Гайнәләр бүтән башкорт урыннардан да сагыштырганса бер тирәлә яшәйләр, ерләрен хаклап киләләр. Ошо авылда, Удиктә, Руса Елпайчыга тиелгән беренче кантон булдырылган. Центры Удик инде. Шулай беренче башкорт кантоны ошонда булгас, Башкортстан кайда башлана инде? Ошоннан башлана бит инде. Корылтай исеменнән грамоталарда биреп китергә куштылар инде. Рәхмәт хаты.
Гайна РО рәисе Мазафаров Марат Нашатулына. Башкорт иленең беренче кантоны начальнигы Адутовтың варифтары бүген Удиктә, Рәсәйнең төрле төбәкләрендә сит илдәрдә яшәй. Көчле нәсел. Ярсаллы калаһыннан Рафаэль Адутов тырышлыгы менән уларның 25 буындан торган шәҗәрәһе тергеделгән. 800 йортлык олы авыл Удиктә төп нәселдәр Адутовтар, Тюмесовтар. 94 елның декабрь айында үтте Бардада зур конференция. Шушы Тукай шәҗәрәсендә кагылышлы. Аннан соң үтте шәҗәрә бәйрәме. Башкортстан вәкилләре белән берлектә, бөтен илдә башкорт курултайы белән берлектә шундый зур монда үткәрелде. Край дәрәҗәсендәге шәҗәрә бәйрәме. Горурлыгы булган кеше зат, әлбәттә ул үзенең шәҗәрәсен эшли. Ул электән килә бит инде, улаймы? Менә мин сокланам, Башкортстанда шундый битендә зур шәҗәрә бәйрәмнәре үткәрелә. Республика күләмендә, район күләмендә. Менә шул акырынлап безгә дә, безнең якларга да килеп җитте. Менә Аллага шөкер, хәзер күп кенә затлар безнең үзләренең шәҗәрәләрен эшләделәр. Әйтик, Удик авылыннан Адутовлар зур шәҗәрә эшләп, хәтта теге фәнни эш дәрәҗәсенә кадәр күтәрделәр аны. Гайнәләрбез. Гайнә сабантуе бу безнеке бу елгы ел. Узган ел безнең авылыбызга 800 еллыгын билгеләп үттек. Ата-бабаларым минке кантоннар булганнар инде, кантон начальниклары Адутовлар. Беренче башкорт кантоны Удик авылында булган менә. Минем бабаларым Бахауттин иң күренеклесе инде аның 1831 елны ул Санкт-Петербургта Николай I-да приемда булган инде. Менә аларны 9 башкорт кантоннары барганнар анда, минем белүемчә, аларны ул кабул иткән патша. Өфі қаласында ассоциация Тарханов тюркских народов ұйыштырдық. Мен анда өзімнің ішім бойынша Башқұртстанда, яқын илдерде һәм сит илдерде эшләргә тиешмен үзебезнең халыктар белән. Дворяндар, тархандар белән. Менә монда безнең ардаклы тархандар Адутовлар бар. Алар 56 Адутов. Алар белән без элемтәгә килдек. Алар үзләре дворяндар оешмаһы Пермь краенда оештырдылар. Бу инде безнең башкорт аристократлары бүгенге көндә килеп оешуы һәм алар бит инде безнең атай-олатайлардан искә алып, аларны исемнәрен яңартып, бүгенге көндә калган аларның варислары бар икәнен күрсәтү һәм шуларның примерларында безнең яшьләребезне үстерү. Борынгы һәм хәзерге заман Көньяк Урал халыклары антропология мәктәбенә нигез һалучы галим, бөтә дөньяга билдәле этнограф һәм антрополог Ринат Йосипов Бардар районы авылларына гайнә башкортларының этногенезын тикшерү максатында экспедициялар оештырган. Галим берничә башкорт авылы янында борынгы каберлектәрне тикшергән, ерле халыкты фотога төшергән. Галимдың Барда башкортлары буенча язылган монографияһы хәзер күптәрнең өстәл китабына әверелгән. Ринат Йосипов белән Мөхәммәтович белән без Султаны авылында каберлекләр казганда таныштык. Килеп исәнләштек бер-беребез белән. Ул әйтә Йосипов Ринат, мәйтәм Йосипов Фаих. Шулан бик якын дуслар булып киттек. Берничә еллар аның белән без бик зур эшләр эшләде. Ул Барда районында төрле авылларда, бигрәк тә Бардада, Удиктә, Сараш авылларында бында килә иде. Мине эзләп таба, миңа ярдәм сорый. Вот Фаих иптәш, син районны әйбәт беләсең, син үзең историк, үзең географ, үзең китаплар язасың, вообще краевед, ярдәм ит дип әйтте. Миңа бик үзе бик кешелекле кеше иде ул. Мәрхүмнең урыны оҗмакта булсын. Ул аның эшләгән эшләре безнең район өчен генә түгел, бөтен Пермь өлкәсе өчен бик зур аның
китаплары менің де саклана, аны менің музей бар, газовикларның музейі, шында аның бүтін китаплары саклана. Аны мен оқимын, қатлы-қатлы аңа упы китапларын шығаруда. Бик нык ярдәм иттем. Анда менің фамилиям да бар, Юсупов Фаик Ханифович, Юсуп Атайфа Гафурҗановна, біз аңа ярдәм иттек инде. Аның эшләрендә. Ул галим бик шундый кишлекле иде, бик кишлекле иде. Удик авылы узаманы Марат Музафаров барда Ямик мәсәтен халуга зур көс салган. 2015 елда якташтары уны Гайна Рыуы иҗтимагый оешмаһы башлыгы итеп хайлаган. 2009-2012 елда безнең Удик авылында фәнни-гамәли конференция үтте. Һәм дә шулар дәвам булып 2015 елны, узган елны авылыбызда авылның 8 елына багышлап, тагын да бер зур чара, зур вакыйга булды. Тагын да бер фәнни-гамәли конференция үткәрергә безгә насип булды. Бу чара үткәрүдә безгә Башкортстан галимнәре, Пермьдән килгән галимнәр, район атмасасы, авыл атмасасы һәм башка галим булган кешеләр, хөрмәтле булган кешеләр катнашып, безнең авылның дәрәҗәсен тагын да бер баскычка югары күтәрделәр. Хөрмәтле җәмәгать, дөрестән дә авылыбызның тарихы бик бай, горурланып мисаллары бик күп. Безнең халкыбызның үткәне сокланырлык һәм дә киләчәге дә якты, өметле дип әйтәсем килә. Хөрмәтле җәмәгать, үзебезнең көчле милләт икәнлеген, башкорт милләтенең бер кавеме, бер өлеш икәнлеген исебездән чыгармыйк. Без гайнәләр. Шуны исән чыгармыйк. Бәйрәмнәр котлы, мөбарәк булсын. Удик янында үдешмәкәр фольклор коллективтары сыгыш яһаны. Кемдер һыргалауга үрмәләне, ир-егетләр өчен милли көрәш оештырылды. Бунан 10-15 ел элек Барда районында Удик авылы көрәш үдәге булып саналган. Яшьләрне махсус тренерлар шөгыльләндергән. Хәзер көрәш бераз хүлпәнәйгән, әмма авылда ысын көрәшче батырдар бетмәгән әле. Мәсәлән, Ринат Ибраһимов, милли көрәш буенча Россия чемпионы. Игтибар Булина, но не в таких размерах, как раньше. Сейчас намного все меньше стало. И спонсорство маленькое, и соревнования обнищали. Егетләрдә аз йөри көрәшкә. Может, тренерлар юктыр яхшы. Элеке школа тренерлар, минем тренер Акбашев Юнус Мухлисович тренер булган чакларда көрәш яхшы бара иде. Удиктә, Барда районында, Бардада хәзер абзыйлар чыктылар эштән. Олы абзыйлар була инде минем тренерлар. Көрәштә вот шуның белән азрак уровень төшеп бара көрәшнең. Удик янында уен көлке, халык уеннары менән аралашып барды. Бунан 100 ел элек тә ошо майданда гайнә уеннары узгарылганын онытмаган халык. Бөек Ватан сугышы ветераны 10-нчы тиштәне ваклаган карт яугир да касандыр бында ат сабышында катнашкан. Авыл зур, шаулап яшәй. Менә елда шушындый матур билни бәйрәмебез, Сабан туйларында без бөтен туганнар, танышлар белән очрашабыз. Үзебезнең классташлар, курсташлар белән һәм бәйрәмнәр гелдә менә заказга биргән кебек көне матур, кояшлы, һәр вакыт менә шушындый аяз күк йөзе булып торсын иде. Удик авылының халкы зур инде ул халкы түгел, авыл үзе зур, үзенчәлекле халык ая. Биредә менә күп кенә милләт халыклар яши инде. Башкортлар әйтик, татарлар, руслар да хәзерге вакытта руслар да күп. Алар барысы бердәм семья булып яшиләр.
1841 елда хәрби топографтар Рәсәй авылдарының исемлеген төҙөй. Ул исемлек хәзерге вакытта Мәскәүдә дәүләт хәрби архивында һаклана. Тарих фәндәре докторы Рим Янгужин шул исемлек нигеҙендә һәм Пермь крайы авылдарына фәнни экспедициялар һөҙөмтәһендә башҡорт ауылдарын барлай. Ул исемлек буйынса бөгөнгө Пермь крайының 28 авылы башҡорт авылы. Унда йәшәгән халык үҙҙәренең ғәйнәләр икәнен таный. Һәр вакыт башкортларны бик мактап сөйләйм. Салават каян чыкты, Хания каян чыкты, Галимов каян чыкты, барда башкорттан чыкты дип, аларга бик нык әйтәм. Уразова каян чыкты, бары Мәсгут Имашев, барыбыз да башкортлар. Безнең шәҗәрә 25 буын дип әйттем. Без Яуш бийдән чыккан кешеләр. Яуш бий ул Булгар, Биләр тирәләрендә бий булган инде ул, князь булган. Менә 13-нче гасырда Аксак Тимер басып алгач, Булгар җирләрен Яуш бий анда үлгән. Халак булган инде сугышта. Аның малайлары Инсан бий һәм Ихсан бий булганнар. Менә Ихсан бий чыгып киткән Волга артына. Ихсан бийнең хәзер кабере Ульяновск өлкәсендә, ә Инсан бий үзенең кешеләре белән килгән безнең якларга. Менә аның кешеләре кайберләре калганнар. Менә Мамадышта түгел, Әгерҗидә, гафу итәсез, Әгерҗи җирләрендә калганнар, кайберләре Актаныш җирләрендә калганнар. Башкалары менә безнең якларга килеп, монда килмәгәннәр башта. Килгәннәр Щердынь дигән безнеке шәһәр бар. Ул чагында ул рус шәһәре булмаган инде. Менә Щердыньда обосноваться иткәннәр. И аннан соң алар алганнар бу җирләрне, күп җирләрне үзләренә жалованная грамота дип әйтәләр бит инде, шул белән алганнар. Шушында үзебезнеке җирдә, Гайна илендә безгә ял итү иң яхшысы инде. Безгә ул көч бирә, безне рәхәтләндерә, мәртәбәләндерә. Без рәхәтләнеп, шуңан көч алып яшибез. Һабантуйҙар, йыйындар һәр кемдең дә көтөп алган байрамы. Удик йыйыны һабантуйында олоһы ла, кесеһе лә кинәнеп күңел асты. Концерт, тамашалар ҡараны, халыҡ уйындарында үҙ һәләтен һынап ҡараны. Халыҡтың үҙ ерен яратыуын, киләсәктә тағы ла юғарыраҡ ынтылыштарға өмөт итеүен иҫбатланы ул.